Эшлекле иртә әхлак дәресләре белән башланып китте. Дәресләргә мәктәплә даими хезмәттәшлек итүче өлкән буын вәкилләре чакырылган иде. Башлангыч сыйныфларда әңгәмәләр, әдәби әсәрләр укуга кызыксыну уятуга багышланса, урта классларда сүз кешенең эчке дөньясындагы тәртибе, югары сыйныфларда рухи кыйммәтләр турында барды. Районның имам-мөхтәсибе Расих Хәзрәт Каюмов балаларны, ата-аналарга мәрхәмәтле булырга чакырды. Бик матур дәрес планлаштырылган иде. Балалар актив катнаштылар. Һәм инде чыннан да балаларга кирәк булган төрле тәрбиянең юнәлешләре аңлатылды дәрестә. Һәм күп кенә укытучылар килгән, күп кенә монда җитәкчеләр килгән иде. Алар инде чыннан да һәрбер тәрбиягә үзләренең фикерләрен әйттеләр. Һәм киләчәктә балаларның ничек итеп тәрбияле буларга, ничек итеп күрешергә, саубуллашырга һәм инде укырга шушындай максатлар куелды. Гимназиядә әхлак дәресләре алып барам. Әлбәттә, bu дәресләрне алып барыш өчен минем үземнең шәхси хокукым булырга тиеш. Чөнки үзең әхлакый яктан гүзәл булмаган кеше бу тәмәке тарткан врачның тәмәкенең зарары турында сөйләгән кебек була бит. Фән укытучылары һәм башлангыч класс җитәкчеләре ачык дәресләр күрсәтте. Габдулла Тукай исемендәге мәктәпкә генә хас үзенчәлекле укыту процессында дәрес оештыру үзенчәлекләренә басым ясалды. Яңа методик алымнар, кызыклы эш төрләре күрсәтелде. Җәмгыятьтә гайре табигый хәлләр чәчәк аткан чорда яшь буынны тәрбияләү, аларны әдәп-әхлак кагыйдәләре нигезендә тәрбияләү, мәктәптә, өйдә, урамда һәм башка урыннарда үзләрен тоту һәм аңлы рәвештә белем алу өчен шул кадәр кирәкле тема бу. Без әхлак дәресләренә үзе үрнәк булган, үзеннән тәрбия бирә торган кешеләрне чакырабыз дәрескә. Һәм алар килеп инде ул кешенең чынында тормыш алар бөтен балаларга бу кешеләр таныш бөтенесе дә. Аларны беләләр һәм чынында менә бу кешенең мисалында алар да үзләренә үрнәк алыр дип киләчәк тормышларны кулланыр дигән максат белән эшлибез. Балаларга тәрбияне тәрбияле кеше бирергә тиеш. Кылган гамәлләре белән үрнәк райондашларыбыз шактый. Үсеп килүче буынны алар үрнәгендә, алар ярдәме белән тәрбияләү дөрес адым булачак. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.